Мына шушы язгы каникуллар кысаларында без ел дәвамында барган иҗат фестивальләренә бүген бергәләп сезнең белән йомгак ясыйбыз. Әлбәттә инде бу мотор башлангычның башында безнең инде район башлыгы Иңгенау булып Фаттахов тора. Һәм инде ул аның тәкъдиме белән ул үзенең чыгышында да әйтеп китте. Менә шушындый безнең балаларыбыз һәм аларның укытучылары өчен безнең бүген шушындый районыбызда мотор җылы бәйрәм очрашу тантанасы бара. Балаларыбызның устазлары белән эшләгән эшләре әлбәттә инде ул бәяләп бетергесез. Инде аны менә шундый район күләмендә һәм инде республикабыздан мәртәбәле кунаклар чакырып, без инде тагын да балаларыбызның мөмкинлекләрен һәм Актанышта чыннан да чын талантлы балалар яшәгәнен без инде дәлилләп күрсәтәбез. Шуңа бу бик зур эш һәм әйтергә кирәк, Актанышта яшәгән балалар өчен зур мөмкинлекләр. Балалар, сез чын дөрес әйткәндә рәхәт итеп шушы Актаныш районында яшисез, укыйсыз һәм төрле яктан үзегезнең талантларыгызны ачасыз. Һәм моның өчен безнең районда Аллага шөкер барлык мөмкинлекләр дә булдырылган. Менә бу номинациягә килгәндә Актаныш технология техникумы базасында, ресурс үзәге базасында оештырылып килүче 2017 елда бары тик 2 компетенция, повар, кондитер һәм эретеп ябыштыру компетенциясе буларак профпробалар дип башланып киткән. Һәм бүгенге көндә техникумда укытылып килә торган барлык специалистлар буенча, һәрбер компетенция буенча безнең мәктәп укучылары өчен булдырылган бәйгегә хәзер без йомгак ясап китербез. Бик мотор һәм инде үзебезнең мәктәп һәм техникум арасында бик мотор басма булдырган менә шундый һөнәри дебют конкурсы бу. Әле бу һөнәри дебют конкурсы белән генә бетми. Шулай ук быелгы суык елыннан Актаныш технология техникумы бик мотор итеп файдалы каникуллар дигән шулай ук һөнәр белән бәйге һәм безнең мәктәп укучылары килеп үзләрен төрле компетенцияларда сынап карый алалар шушы файдалы каникуллар проекты кысаларында да. Бу инде әлбәттә безнең Актаныш балаларының киләчәктә үз билгеләнүе өчен тагын бер аерым мәйданчык һәм мөмкинлекләр булып тора. Шуңа Актаныш технология техникумы җитәкчелегенә, аның командасына менә шундый мәктәп һәм безнең урта һөнәри белем бирү оешмасы арасында менә шундый дуслык күпре булдырган өчен зур рәхмәт. Бу дәвамлы булсын киләчәктә дә. Һәм инде ул республика күләмендә дә менә безнең Актаныш технология техникумының тәҗрибәсе таралсын иде. 3-нче урынны ала Гүзәл Абдуллина, Пушер урта гомуми белем бирү мәктәп укучысы, җитәкчесе Зарина Назип кызы Вахитова. Кызларыбызны алкышлап сәхнәгә төшәбез. Шулай ук 3-нче урынны безнең Адилә Галиева ала, Тәләкәй төп гомуми белем бирү мәктәп укучысы, җитәкчесе Рәмзил Хуҗагали улы Әхмәтов. Шулай ук безнең 3-нче орынны алды Инзилә Нагимова, Иске Кырмаш төп гомуми белем бирү мәктәп укучысы, җитәкчесе Луиза Мирзаханиф кызы Зарипова. Икенче орында бакчабыз Назира Солтанова безнең яулады. Сәфәр урта гомуми белем бирү мәктәп укучысы, җитәкчесе Ирина Кыддус кызы Төхбагалиева. Хөрмәтле җитәкчеләрендә һәм укучыларны чакырабыз сәхнәгә. Алкышларга куабыз, истәлек фотосурәт, уңышлар. Һәм шәхси компетенциясендә безнең беренче урын алды Аделина Биганаева, Актаныш беренче урта гомуми белем бирү мәктәп укучысы, җитәкчесе Гөлшат Дөлфәт кызы Макарова. Рәхмәт сезгә. Сәхнәгә Бар безнең кеше эше компетенциясендә җиңгән кызларыбыз булды. Алкышлыйбыз. Алда да киләчәктә рәхәтләнеп, тәмне ризыклар пешереп сыйларга ясын. Уңышлар үзегезгә. Һөнәри дебют бәйгесенең авыл хуҗалыгы машиналарын эксплуатациялау компетенциясендә 3-нче урын, Минуста бәйгесенең балдаш компетенциясендә 2-нче урын,
21 ғасыр көлевиннары яш уйлап табучылар Олимпиадасының электротехника һәм робототехника номинациясында 2нче урын Раушан Әхмәтов. Тәләкәй төп гомуми белем бирү мәктәбе укучысы, җитәкчесе Әхмәтов Рамзил Хуҗагали улы. Рәхмәтегез. Котлыйбыз, уңышлар. Авыл хуҗалыгы машиналарын эксплуатациялау компетенциясында 2нче урында безнең Илмир Мәҗитов. Иске Кормаштык гомуми белем бирү мәктәбе укучысы, җитәкчесе Зарипова Луиза Мирзаханив кызы. Һәм беренче урында Айзат Габдрахимов. Байсар төп гомуми белем бирү мәктәбе укучысы, җитәкчесе Минхажев Илдар Габидзин улы. Alkışlayınız sigirtlerini. Uğuşlar özünüzge. Hürmetli ustoz bilan da birga cho'lab, esdalikka fotosuratga ham albatta endi bizning alkışlar yumushlarımızga oldingi nominatsiya yapışamiz. Elektromontaj kompetensiyasida bizning 3-chi o'rinni jovladi Amir Kashakov. Moris Oqsuv deb qonuniy bilim berу maktabi o'quvchisi, ishtirokchisi Lenislav Vladimirovich Arslanov. Rahmet yigitlar. Oğuşlar özgürge. 2nchi o'rinni elektromontaj kompetensiyasi bo'yicha bizning Maksim Vaytsekhovich, Sovetlar Soyuzi Geroyi Hasan Zamonov ismidagi kadet internet maktabi o'quvchisi, ijrochisi Komil Mirza Hanifullah Qurbonovni shaxsiga to'shamiz. Yigitlar, rahmetingiz. Ham bizning maqtovli 1-chi o'rinni yo'lladi Aqtosh Orta umumiy bilim berу maktabi o'quvchisi Ahad Qurbonov, ijrochisi Almaz Shamilova Rahmanov. Shamilovich, sho'yoq sahnaga chaqiramiz. Rahmat yigitlar, uğuşlar. Tizilish ishlari kompetensiyasida bizning 3-chi o'rinda Ilmir Basirov, Bog'ota tib umumiy bilim berу maktabi o'quvchisi, җитәкчесе Musin Marcel Ilnar улы. Ikkinchi o'rinda Olmaz Islamov, Sovetlar Soyuzi Geroyi Hasan Zamonov ismidagi kadet internet maktabi o'quvchisi, җитәкчесе Qurbonov Kamil Mirzaxaniyev улы. Birinchi o'rinda Artur Gareyev, Ayrim fanlarni tilantin o'zlashtiruvli Oqtanish 2nchi o'rinda umumiy bilim berу maktabi o'quvchisi, җитәкчесе Yamanov Rail Ramil улы. Oğuşlar, rahmat. Eridib yavaştırу işi kompetensiyasına ko'shamiz. Maqtovli 3-chi o'rinimizni yo'lladi Daniel Gapulin, Bog'ota tib umumiy bilim berу maktabi o'quvchisi, ijrochisi Musin Marcel Ilnar улы. Bu nominatsiyada 2nchi o'rinni Yovli Sho'raqay maktabidan Daniel Nabiyev, ijrochisi Ildar G'abidin ular Minhaja. Ham bizning 1-chi o'rin Kirill Kuznetsov, Sovetlar Soyuzi Geroyi Hasan Zamonov ismidagi kadet internet maktabi o'quvchisi, ijrochisi Komil Mirzaxanifullah Qurbonov. Alkışlar yigitlarimizga. İşenlik, sog'liq, uğuşlar yigitlar. Buxgalteriya kompetensiyasida bizning 3-chi o'rinda Laysan Axtafova, Oqtanish 1-chi o'rta umumiy bilim berу maktabi o'quvchisi, җитәкчесе Makarova Gulshat Dilfat qizi. İkinci o'rinda Zeliya Sharafetdinova, Qo'shakan tib umumiy bilim berу maktabi o'quvchisi, җитәкчесе Magdanurova Gulnaz Fayiz qizi. Birinchi o'rinda
Урта Алина Хамәтова, Пушы урта гомуми белем бирү мәктәбе укучысы, җитәкчесе Вахитова Залина Назыйп кызы. Kızlarına şen konudan tebrikleriz. Oңышлар, бек рахмат. Хөнәри дебют бәйгесенең белем бирү оешмалары арасында җиңүчеләрен сәхнәгә чакырабыз. Төп гомуми белем бирү мәктәпләре арасында мактаулы 3нче урын. Иске Кырмаш төп гомуми белем бирү мәктәбе директоры Филиза Әкрәм кызы Гилфанованы сәхнәгә чакырабыз. Филиза Әкрәмне рәхим итегез. Шәшәк бәйләннәре рәхмәт хаты, әлбәттә инде кубок һәм безнең алкышлар. Икенче урында безнең Аккүз төп гомуми белем бирү мәктәбе директоры Ринат Фүнен Жамалиев. Ринат Фүнен сәхнәгә рәхим итегез. Кубок, рәхмәт хаты һәм әлбәттә уңышлар. Төп гомуми белем бирү мәктәпләре арасында беренче урын Тәләкәй төп гомуми белем бирү мәктәбе директоры Рәмзил Хуҗагалиулы Әхмәтов. Шулай ук үзе остаз. Менә бүген бик күп укучылар сәхнәгә чыкты. Рәхмәт, уңышлар, истәлеккә фото һәм әлбәттә алкышлар. Урта гомуми белем бирү мәктәпләре арасында безнең 3нче урында Пушы мәктәбе директор Ландыш Сәйф кызы Нургалиева. Рәхим итеп шәшәк бәйләмнәрен, кубокны һәм инде безнең алкышларны кабул итеп алыгыз. Рәхмәт, уңышлар. Икенче урында Советлар Союзы герое Хәсән Заманов исемендәге кадет интернат мәктәбе директорыбыз Илсур Индусулы Ялалов. Урта гомуми белем бирү мәктәпләре арасында беренче урында Актаныш беренче урта гомуми белем бирү мәктәбе мәктәп директоры Даниэл Данифулы Гарипов. Хөрмәтле җиңүчеләрне тәбриклибез. Уңышлар. Яңа иҗади уңышлар, истәлеккә фотосурәт. Тагы алда мотор җиңүләр сезгә. Чын күңелдән рәхмәт. Исәнлек, саулык үзегезгә.